Хәерле көн, хөрмәтле Ингел Навапович, хөрмәтле коллегалар. Ну, кичә менә как раз өч ай булды Рөстәм Нургалиевичның менә шушы татар телен саклау һәм үстерү өстендәге комиссияне төзү буенча указга куйганы өч ай булды кичә. Һәм Марат Лучны ул комиссиянең җитәкчесе итеп куйдылар бит инде. Мин инде, чынын әйтәм, Маргош мине кертте инде ул син ди. Күп җыллар урыс районында эшләдең, давай урысларны яхшырак беләсең. Шуның өчен мине дә әле беркеткәндә дә теге тел буенча урыс районына беркеттеләр инде мине. Дөресен әйтим, менә ике сүз генә үзем турында. Мин гомер буе рус районында эшләдем, гомер буе. 67, 68, 69 елларда рус мәктәбендә укыдым мин Казанда. Мин үзем теге безнең татар авыллары өч, өч үз җирлек кенә бар Спас районында, шуның өчен анда барганда да Үзем русча язам мин, редактор теге татарча тәрҗемә итә ди, барып шуны укый йөрим мин татар авылында. Менә былтыр сайлангач, шушында депутат булып, менә үрнәк итеп әйтим мин сезгә. Депутат мин мине теге Камил бу 25 ел тегендә мучиться итте, бер рәтрәк районга беркетик әле дип, мине Балтач районына беркеттеләр инде. Анда тоже 90, ничә процент әле сездә? Ничә процент татар? 86. 86. Мин шаккаттым, анда бардым мин, анда Удмурт район авылында татарча сөйлиләр. Чынын әйтәм, мин шаккаттым мин теге. Мари авылында татарча сөйләр теге чыгышларда. Мин хәзер бардым да, беренче барганда мин русча сөйләдем инде. Теге, аннан соң карыйм бит, ошамый бит татарларга как же. Хәзер икенче, ну, гел йөрибез бит, мин гел йөрим Балтачка, ну, беренче мәртәбә киләм мин ай бит. Икенчесендә мин язып килдем, мин күчереп, тәрҗемә итеп килдем. Икенчесен әйтәм, гафу итегез, ну хәтта бер мәктәп татарча укып чыгам мин сезгә. Менә бер ай йөрим инде, бәй бер ел йөрим хәзер. Рамил Рәшит әйтә, Камил Әскач, тагын бер ел үтсәң, син бездән дә яхшырак сөйләшәсең. Менә хәзер күрдеңме сез бе, ни, сөйләшә йөрим бит әкренләп булса да. Татарча. Менә ул премьер калганнарга да мин шуның өчен депутат килгәч тә беренче көннән Әйттем, әйтәм, мин Дәүләт Советында түке татарча сөйләячәкмен, диде. Шулай, әгәр игътибар итсәгез, мин һәрбер чыгышымны татарча сөйлим анда. Хә, уже миңа карап, бер-икесе тоже татарча сөйли башладылар инде. Менә бу бик зур мәсьәлә, ул теге татар, менә монда сез чакырылган татар районнарына, татар районнары күп халык, күп татарлар күп булган районнардан. Монда бит инде Марал Гутыш утызы җыйды, утызы, аннан соң бит инде район башлыклары сораганга күрә, сезне дә менә монда җыйдык. Менә ул сездә может ул хәтле күренми торгандыр, әмма ләкин без бит калган районнар бар, анда катнаш районнар, менә безнең кебек урыс районнар бар. Анда и шәһәрләр бар, зур шәһәрләр. Казан, Чаллы бар. Ул 90 нчы елларда ничектер безнең халык әзик уянып китеп, әзик татар теле кертү буенча әзик эш маташтырдык инде шунда, но барыбер бит соңгы елларда, соңгы елларда бу тагын кире төшә башлады. Бу бик мөһим мәсьәлә, әгәр без үзебез татарлар да моның белән эшләмәсәк, бу бу буның өстендә, чыннан да менә бер-ике поколение үтәчәк, татарча сөйләшүче менә шушындый татар районнарында каламыш, калган может. Шуның өчен моның өстендә бик тырышып эшләргә кирәк. Мин чыннан әйтәм, менә мин үзем хәзер районнарда эшләгәндә дә, татар авылына кергәндә дә, сезнең татар районнарында әйтмим, башка районнарда татар авылына керәсең, детсад, балалар бакчасына, Балалар бакчасы татар чиста бер бер урыс булмаган бала бакчасында русча сөйләшәләр беләсеңме? Шундый авыллар бар, шундый авыллар бар. Шуның өчен монага бик зур игътибар итәргә кирәк. Без монда Марат Гыш белән июнь башында килгән идек. Әй, мин әле анда указ да чыкмаган иде. Мин Марат Гышка әйтәм, мин Ингелнау общагына барып киләсем килә, чөнки без аның белән бик яхшы эшләдек. Ул министр чагында бик яхшы эшләдек. Бик каты миңа булышты ул, конечно. Аннары лагерьны ачтык без Болгарда. Татар не только бөтен Россиядән татар лагерен оештырдык монда бит. Җәй көне анда җәй буе бөтен Россиянең бөтен төбәкләреннән килә иде татар балалары. Менә мин шуның өчен әйтәм, анадан да яхшы татарчаны белүче, татарчаны белүче, эшләүче кеше юк дип, менә монда без килеп киттек. Әле аннан указ чыкты. Аннан Марат Лотфович җыйды монда. Менә Мин күп район башлыгы белән сөйләштем, Маргош сөйләшеп чык әле, син үзеңчә инде, син бит инде район башлыгы булып эшләгән кеше күп еллар инде. Сөйләшеп чыктым күбесе белән. Алар шаккатып, Әхәт тә шаккатып кайткач инде, Әхәт, Әхәт бит инде ул гел нигә, Әхәт менә миннән 5 ел күбрәк. Әхәт, Әхәт бит инде. Әхәт, Әхәт, Әхәт бер генә. Элек Фәтих бар иде, Фәтих башында. Шуның өчен Аннары Рамилә Шәйскә әйтте Балтачка, Балтачта мин бүген гел гел примерга китәм Балтачны менә чыннан да. Ул да әйтә, Камил Әсәрович, без әле эшләп бетер, күп эш эшләп бетермибез икән. Менә чыннан да менә бүген күрдегез. Нинди эшләр эшләгәнен. Шуның өчен без хәзер Ингел Навапистан сорыйк әле, ул яхшылап кына безгә сөйләсен әле, аннан соң мин шуны тәмамлармын, ярыймы? Рәхмәт бик зур. Мин инде күбесен сөйләдем аны, аны миңа Марат Фатыш әйтте. Әйе, ис. Бабалар алдында ничек чыгыш ясадың, шуны тагын чыгыш ясады, ди. Шуңа күрә кайберләре кабатланырга да мөмкин, шуңа күрә инде мин Марат Фатышның әйткән сүзен үтим дип әйтәм инде. Актаныш мәгърифәт мәдәният мәйданы. Актаныш татар гореф-гадәтләрен, милли мәгарифне саклаган төбәк. Бездә татар мохите. Максатыбыз да, туган телебезне мәдәният, мәгариф, милли традиицияләр аша киләчәк буыннарга җиткерү, эш тәҗрибәсен башка төбәкләр белән уртаклашу. Актаныш җирлеге, күп талантлар биргән төбәк. Районыбызда туып үскән фән ияләребез, үзләренең бөтен көчен иҗатка багышлаган бик күп җырчыларыбыз, шагыйрьләребез, язучыларыбыз, композиторларыбыз бар. Алар турында без горурланып сөйлибез, яшь буынны шулар үрнәгендә тәрбияләргә омтылабыз. Алар иҗаты аша туган ягыбыз табигате, тарихы, халкының көнкүреше, гореф-гадәтләре, хезмәте, милли йолалары белән таныштырабыз. Татарстанның беренче Президенты, Россиянең Хезмәт Герое, Ватан алдындагы казанышлары өчен орденнарының тулы кавалеры Минтимер Шәрип улы Шәймиевне, бөтен татар иленә таныш булган, татарны моңы белән берләштергән легендар җырчыбыз Әлфия Авзалованы биргән җирлек буларак, төп миссиябезне, егерме беренче гасырда милләткә хезмәт итүче һәм дөньяны үзгәртеп коручы татар лидерларын һәм зыялыларын тәрбияләүдә күрәбез. Башка районнардан аермалы буларак, татар мөхитендә үсүче балаларга татар телен тирәнтен өйрәтү, безнең тарихи бурычыбыз. Шул ук вакытта аларны рус телендә дә камил сөйләшә белерлек һәм чит телдә дә аралаша алырлык итеп тәрбияләүне үзебезгә максат итеп куябыз. Балаларда туган телдә сөйләшү теләген тудыру, туган телгә, мәдәнияткә, гореф-гадәтләргә, йолаларга хөрмәт тәрбияләү гаиләдән башлана. Шуңа күрә, әти-әниләре үзләре татар булып та, балаларының туган телен белмәве бик аяныч хәл. Бу безнең җәмгыятьнең зур кимчелеге һәм гафу итмәслек җитешсезлеге. Мин инде катнаш гаиләләр турында әйтеп тә торасым килми. Татар телен, Милли мәдәниятне, мирасны үстерү максатыннан районның милли йөзен булдыру моделе эшләнде. Аның нигезендә, балалар бакчасыннан алып һөнәри белем бирүгә кадәр көчле мәгариф, татарча мәгълүмат чаралары, дин, фән, тарих һәм мәдәният ята. Бүгенге көндә бөтен Җир шарында кеше капиталын үстерү, җәмгыятьне үстерүдә иң төп фактор булып тора. Шулай ук ул Рәсәйдә дә, Татарстанда да һәм безнең районда да иң зур проблема булып кала бирә. Шуңа күрә дә авыл хуҗалыгы производствосы җитештерү, кече һәм урта бизнес һәм башка көндәлек проблемалар белән беррәттән, киләчәк буынга сыйфатлы белем һәм тәрбия бирү беренче урынга чыга. Тиешенчә белем бирмәсәк, без баланың язмышына тамырдан балта белән чабабыз. Чөнки киләчәккә без нинди буын тәрбияләп калдырабыз, шуннан чыгып үсеш юлларыбыз билгеләнә. Минем өчен, бигрәк тә биш ел мәгариф министры булып эшләү миңа зур тәҗрибә һәм мәгариф системасына ныклап керергә мөмкинлек бирде һәм бу юнәлештә эшләү үзем өчен кызыклы һәм мин аннан зур канәгатьләнү хисе алам. 2015 нче, 20 нче елларда Татарстан Республикасы дәүләт телләрен һәм Татарстан Республикасында башка телләрне өйрәнү, саклау, үстерү буенча районда программа төзелгән иде. Утызынчы елларга кадәр кабул ителгән Милли мәгариф үсеше концепциясе нигезендә план булдырылды. Район мәгарифенең үзенә генә хас системасы бар. Шуның нигезендә мәктәпкәчә белем бирү учреждениесеннән башлап һөнәри белем бирүгә кадәр эзлекле рәвештә эш алып барыла. Белем сыйфаты белән идарә итүдә район мәгариф системасының уңышлы моделе эшләп килә. Әлбәттә, белем бирүнең сыйфатын мәгариф идарасы җитәкчесе, методистлар, директорлар корпусы билгели. Мәгариф идарәсе, бездә кайчандыр 22 урта мәктәп бар иде. Безнең бүгенге көндә алты урта база мәктәбе алар. Алар алтысы да база мәктәбе булып исәпләнәләр. Шул вакытта алар астында безнең 19 төп мәктәп һәм алар астында исә безнең Балалар бакчалары да шундый структурада безнең. Шул вакытта безнең сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия, аңа безнең балаларны биреп тора прогимназия, то есть башлангыч мәктәп балалар бакчасы, бүген без анда булмадык, Тылсым исемле ул. Һәм шул вакытта безнең коррекцион мәктәп бар Такталачыкта, шул вакытта Актаныш кадет мәктәбе бар безнең. Бик әйбәт кенә алар, һәрберсе дә эшләп килә һәм без сезнең белән Актаныш технология техникумында булдык. Белем бирү учреждениеләре арасында, монысын әйтеп киттем, һәр атнада мәгариф идарәсе, мәгариф оешмалары җитәкчеләре, база балалар бакчалары җитәкчеләре белән район башлыгы катнашында киңәшмә үткәрелә. Анда һәр җитәкче алдагы киңәшмәдә куелган бурычларның үтәлешенә хисап тота, җитешсезлекләрне ассызыклап китә, проблемаларны күрсәтә. Мәгариф идарәсе методистлары һәм белгечләре һәрдаим мәктәпләрдә булып, мәктәпнең эшчәнлеге, укыту һәм тәрбия торышы, дәүләт йомгаклау аттестациясенә әзерлеген анализлыйлар, кимчелекләрне бетерү буенча юл картасы эшләнә. Балалар бакчаларында белем һәм тәрбия бирү мөһим шарт булып тора. Бакчада тиешенчә белем һәм тәрбия бирелмәсә, мәктәп кенә аны биреп бетерә алмый. 2019 20 нче уку елында мәктәпкәчә белем бирү оешмаларында кече кече тәрбиячеләрдән башлап, тәрбияче, җитәкчеләр өчен белем күтәрү курслары оештырылды. Балалар бакчаларында балалар тулысынча туган телләрендә белем ала, милли мохиттә тәрбияләнә. Кече яшьтәге балаларны тәрбияләүдә безнең төп бурыч, һәр баланың сәләтен ачу, алар турында әйтеп киттек без, баланы мәктәпкә әзерләү, балаларга тиешенчә тәрбия бирү һәм телләрне өйрәтә башлау. Мәктәпкәчә белем бирүдә яңа федераль стандартлар кабул ителде, ләкин яңа стандарт буенча тирәлекнең җиһазланышы әле заман таләпләренә туры килеп бетми, тәрбиячеләрнең дә яңа стандартлар шартларында эшләүгә әзерлеге әле җитәрлек дәрәҗәдә дип әйтеп булмый. Бу инде бу бездә генә проблема түгел, әле без балалар бакчаларында ул дәрәҗәгә ирештек дип әйтеп булмый. Балалар бакчаларында мәктәпкәчә белем һәм тәрбия бирү, туганнан алып мәктәпкә кадәр үрнәк гомуми белем бирү программасына һәм балалар бакчасында тәрбия һәм белем бирү милли төбәк программалары нигезендә, ә балаларны ана телендә яхшы итеп сөйләргә өйрәтү, Туган телдә сөйләшәбез укыту-методик комплекты ярдәмендә алып барыла. Уртанчылар төркеменнән башлап балаларга инглиз теле өйрәтелә. Инглиз телендә җырлыйбыз һәм сөйләшәбез фестивалендә актив катнашып, балалар үзләренең белемнәрен һәм сәләтләрен күрсәтәләр. Сөйләм телен үстерү, белемнәрен камилләштерү максатыннан Балалар иҗат үзәге ндә эшләп килгән инглиз теле түгәрәгенә теләп йөриләр. Бу, чиратында, бала мәктәпкә баргач, инглиз телен җиңел үзләштерүдә этәргеч булып тора. Уку елы дәвамында балалар бакчаларында елга ике тапкыр мониторинг үткәрелә. Биремнәр яңа стандартның биш өлкәсендә кертеп төзелә. Бу, чиратында, баланың никадәр мәктәпкә әзер икәнен билгеләү максатыннан уздырыла. Мониторинг нигезендә һәр балалар бакчасына рейтинг ясала. Кызганычка каршы, әле дәүләт тарафыннан балалар бакчаларының белем сыйфатын бәяләү критериясе бүгенге көнгә кадәр әле ул кабул ителгән дип әйтеп булмый. Шуңа күрә дә инде без шушы үзебезнең ясаган критерийлар буенча балалар бакчаларының эшчәнлегенә бәя биреп барабыз. Балалар бакчалары белән башлангыч мәктәп арасында бердәм үсеш дөньясы булдыру, үзара дәвамчылыкны ныгыту максатыннан мәктәпкә әзерлек төркеме балалары белән шимбә мәктәпләре оештырылган. Мәктәпкә керәсе балалар укытучылар белән очрашып, мәктәпкә ияләшә торалар. Баланың үсеше өчен мәктәпкәчә тәрбия һәм башлангыч мәктәп тулысынча бер мохит булып, берсе икенчесен тулыландырып яши. Балалар бакчаларының Йолдызлык бәйгеләрен йомгаклау концертлары бездә аерым оешканлык белән үтә. Һәр көнне үзем концертлар карап, чыгышларын бәяләп барабыз. Елдан-ел балаларыбыз уңышлырак чыгыш ясыйлар, милли киемнәребезнең матур үрнәкләрен күрсәтәләр. Актанышта 29 мәктәпнең 27 се милли мәктәп санала. Барлыгы 3332 укучының 3100 ннән артыгы татар телендә белем ала. Татар теленә тәрҗемә ителгән дәреслекләр белән тәэмин ителеш 100 процент тәшкил итә. Мәгариф оешмаларында барлык эшләүчеләр дә ике дәүләт телен камил белә. Мәктәпләрнең укыту-тәрбия планнары, мәгълүмати стендлар ике дәүләт телендә языла. Балаларыбызга сыйфатлы белем бирү максатыннан, районыбызның барлык белем бирү оешмаларында башлангыч сыйныфларда математика, рус, татар, инглиз теле, тирә-юнь фәннәреннән, Бишенче-унберенче сыйныфларында математика, рус, чит телләр буенча белем бирү минимумы технологиясе кертелде. Без инде очраша башлыйбыз, директорлар белән атна саен карыйбыз бит инде, мониторинг ясый башлыйбыз. Карыйбыз, башта ОГЭ, ЕГЭ нәтиҗәләре әллә 30 процент икеле, 40 процент икеле. Дөрестән дә, аны министр чагында да без аны обсуждать итә идек, төп мәктәптә белемнең сыйфаты төшә. Башлангычта әдәбият бирелә ул, аннан биштән алып сигезгә хәтле белем бирүнең сыйфаты төшә ул Актанышта гына түгел, целый республика буенча шундый дип. Шуңа күрә дә болай булмай бу дип, менә без ике ел хәзер минимум керттек һәрбер класста. Ну инде бар ул безнең Сабада да бар, по-моему, безнең Ифрат шулай бит. Минимум керттек, шуның нигезендә ни. Һәрбер баланы без чиректән чиреккә шул минем нигезендә күчереп барабыз. Бирелмәсә, класстан класска да күчермәйбез. Ата-аналар моны белә. Күпмедер күләмдә бу ата-аналарга да, укучыларга тартылырга да ни бирелә, мөмкинлек бирелә. Мы инде укытабыз икән, хотя шул минне бала берлек итеп без аңа бирергә тиеш дип без исәплибез. Республика мониторинг һәм белем сыйфатын бәяләү үзәге белән тыгыз элемтәдә торабыз. РСМК ел башында һәм ел ахырында бишенче класстан алып унберенче класска кадәр укучылардан математика, рус теле, җәмгыять белеме, инглиз теле фәннәреннән тест ала, анализлый, укыту юнәлешендә булган проблемаларны ачыклый. Дәүләт имтиханнарын тикшерү комиссиясе экспертлары тугызынчы, унберенче сыйныф укучылары өчен укулар биреп карау имтиханнары үткәрәләр. РСМК белән дөрестән дә без Тыгыз элемтәдә, ел башында бер килә ул безгә, ел ахырында килә. Күпме динамика бармы, юкмы, кайсы фәннән выборочно килә, без әйтмибез, кайсы класс керәсен дә әйтмибез, кайсы мәктәпкә барасын да әйтмибез. Бу инде үз чиратында барыбер укытучыларны үзләрен, мәктәп директорларын әзерлектә тотарга мәҗбүр итә дип әйтер идем мин. Мәгариф системасының төп проблемасы, ул кадрлар. Белем сыйфаты укытучыларның һөнәри осталыгына, үз белемен күтәрүенә бәйле. Район укытучыларының норматив документларын, федераль дәүләт белем бирү стандартларын, фән нигезләрен, укыту методикасын белүләрен тикшерү максатыннан укытучыларга ЕГЭ форматында һөнәри бәйге үткәреп барабыз без. ЕГЭ дип мин аны әйтергә куркам инде, министр чагында аны аншын критиковать иттеләр бит инде безне. Ну, тагын кабат әйтәм, көтүдә бөтен сыер да берсе була алмый. Шуңа күрә барыбер без алардан ниндидер реформа үз ни кайсы укытучы ни, ни дәрәҗәдә тын ала икәнен белмәсәк, ул дөрес түгел. Шуңа күрә дә без аны ЕГЭдан киттек. Кемнең методик яктан җитеп бетмәй, кемнең как предметник буларак җитеп бетмәй, шуларны ачыклау максатыннан без менә шушы эшне алып барабыз бүгенге көндә. Гомумән алганда, мәктәпнең нәтиҗәле эш күрсәткечләре мәктәп белән идарә иткән җитәкчедән һәм аның командасыннан тора. Ике ел рәттән Казан федераль университетының Ситуацион аналитик үзәге директоры Тимерхан Алишев җитәкчелегендә районыбызның белем бирү оешмалары җитәкчеләренә, аның урынбасарларына Хәзерге шартларда белем сыйфаты белән идарә итү, мәгарифтә лидерлык темаларына укытулар оештырылды. Укулар Мәскәү шәһәре Югары икътисад мәктәбенең лидерлыкны үстерү үзәге директоры, доцент Сергоманов Павел Аркадьевич, Казан федераль университетының мөгаллимнәре белән берлектә алып барылды. Уку барышында белем бирү оешмаларының җитәкчеләре белән тренинглар, ассессмент үткәрелде. Шулай ук республиканың алдынгы белем бирү оешмаларының эш тәҗрибәләре өйрәнелде. Укулар нигезендә һәр мәктәп командасы үз программасын төзеп, киләчәккә бурычлар билгеләп, мәктәпнең үсеш стратегиясен булдырды. Да, дөрестән дә, без аларны ике ел укыттык, башта директорлар, аннан былтыр командаларны укыттык. Һәрбер мәктәпнең безнең үсеш страгетегиясе булдырылды. Хәзерге уку елында без инде аларны шушы стратегияне тормышка ашыру буенча алып барырбыз дип планлаштырабыз һәм ул процесс безнең башланды дип әйтергә кирәк. Сентябрьдән район Ханты-Мансийск, Пермь өлкәсе белән беррәттән Мәскәү цифрлы белем бирү институты профессоры, педагог фәннәр кандидаты Кондаков Александр Михайлович җитәкчелегендә Россия Федерациясенең цифрлы икътисады милли программасының һәм Мәгариф милли проектының эксперименталь муниципалитет проектына кушылды. Фәнни десант кысаларында Казан Идел буе федераль университеты директоры профессор Гафуров Илшат Рәфгать улының эш визитында ике арада килешү төзелде. Укытучылар өчен Ел укытучысы бәйгесе иҗади сыналу мәйданы булып тора. Номинацияләр елдан-ел арта бара. Без районда Ел укытучысы бәйгесенең Ел тәрбияче, Ел укытучысы, Педагогик дебют, Иң яхшы тормыш иминлеге нигезләре укытучысы, Иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы номинацияләре белән беррәттән, Иң яхшы башлангыч сыйныф укытучысы, Гомумән, без башлангыч сыйныфка игътибар итәргә тырышабыз, бары нигезе башлангыч мәктәптә бирелә балага белемнең, шуңа күрә аларны без аерым укытабыз укытучылар буенча һәм менә бу номинацияне дә без юкка кертмәдек. Иң яхшы математика укытучысы, Иң яхшы инглиз теле укытучысы номинацияләрен дә булдырдык. Ел укытучысы бәйгесе районда зурлап үткәрелә. Дәрес, мастер-класс белән бергә район башлыгы янында түгәрәк өстәл дә үткәрелә. Җиңүче укытучыларыбызны котлау тантанасы ике тапкыр, муниципаль турдан соң һәм Укытучылар көнендә оештырыла. Унҗиденче-унтугызынчы сентябрьдә узган Ел укытучысының иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы номинациясендә сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия-интернатының татар теле һәм әдәбияты укытучысы Галәтдинова Ландыш Филүс кызы икенче урынны яулап кайтты. Белгәнебезчә, укыту өлкәсендә сәләтле балаларны табу һәм аларның эшчәнлеген үстерү хәзерге көндә төп бурычларның берсе булып тора. Районда сәләтле балалар белән эш программа нигезендә оештырыла. Өч ел рәттән укучыларны муниципаль һәм республика олимпиадаларына әзерләү максатыннан ел буе Бүләк белем бирү үзәге эшләп тора. Әлеге үзәктә укучылар өчен төрле фәнни өйрәнүләр, югары уку йорты галимнәре белән укулар оештырыла. Атна буе Казан федераль университеты, Алабуга институт мөгаллимнәре, район укытучылары олимпиадага әзерлек эшен алып баралар. Барлык муниципаль олимпиадалар Бүләк белем бирү үзәгендә үткәрелә. Респуликада үткәрелгән олимпиадалар кебек үк, һәр көнне иртән олимпиадаларга нәтиҗәләр ясала, укучылар һәм укытучылар протокол белән танышалар, бәяләү белән килешмәсәләр, эшне апелляциягә бирү мөмкинлекләре тудырыла, олимпиада биремнәрендәге һәр эш предмет ияләре тарафыннан аңлатылып, анализлана. Шулай ук, һәр көнне бүләкләү тантанасы үткәрелә, җиңүче укучылар бүләкләнә. Олимпиадаларда катнашучы балалар санын чикләмибез, киресенчә, олимпиада хәрәкәтендә катнашырга, үзен сынап карарга омтылган һәр балага ярыш кырына чыгарга мөмкинлек бирәбез. Шуңа да елдан-ел олимпиада катнашулар саны арта бара. Олимпиада хәрәкәте уңай нәтиҗәләр бирә, соңгы бишьеллык нәтиҗәләр безнең үсештә. Быел гомуми нәтиҗәләр буенча инде мин биргән саннар түгел, Фән һәм мәгариф министрлыгының ниеннән алдык без аны брошюрасыннан. Ә инде гуманитар гимназияне карасак, республика олимпиадалары нәтиҗәләре буенча ул республикада беренче урында тора. 93 безнең призлы победительләр, шуның 56-сын менә шул 150, 170 бүгенге көндә инде 170 бала укыган гуманитар гимназия бирә. Барлык төр олимпиадалар тәмамлангач, олимпиадаларда җиңүче, призер укучылар һәм аларны әзерләгән укытучылар өчен бүләкләү тантанасы үткәрелә. Төбәкара һәм республика этабы нәтиҗәләре буенча югары күрсәткечләргә ирешкән мәтәп мәктәп җитәкчеләре 25 мең, 30 мең, 50 мең сум, Гран-прига 100 мең сум акчалата премия бирелә, һәр балага укытучыга район башлыгы тарафыннан акчалата премия бирелә. Һәр ел саен олимпиада җиңүчеләрен бүләкләү өчен 2 миллион сумнан артыграк акча сарыф ителә. Район башлыгы тарафыннан олимпиадаларга җиңүчеләрне бүләкләү тантанасында, шулай ук бердәм дәүләт имтиханнарында 90 баллдан югары күрсәткечләргә ирешкән укучылар һәм аларның укытучылары да бүләкләнә. Бердәм дәүләт имтиханын 100 баллга тапшырган укучы һәм аның укытучысының исемнәре районның Туган якны өйрәнү музеенда ачылган китапта мәңгеләштерелә, укытучысы атказанган укытучы исеменә тәкъдим ителә. Һәр ата-ана баласының нинди мәктәпкә баруын белеп торсын өчен, уку йолымлаклары буенча балалар бакчаларына һәм мәктәпләргә рейтинг чыгарыла. Ну, бусы тоже аны министерство тарафыннан, Мәскәү тарафыннан да бик кабул ителмәй. Ну, тагын кабат әйтәм, ата-ана баласын нинди мәктәпкә биргәнен белергә тиеш. Бөтен мәктәптә барыбер бер төсле була алмый. Шуңа күрә без моны Мин кайткач та дип әйтергә кирәк, Актаныш район газетасы Актаныш таңнарында һәр ел саен биреп барабыз. Критерийлары объективно аның, ниләр белә инде аны, ул һаман Сабада да бара бүгенге көндә, шуңа күрә без моны алып барабыз инде, киләчәктә дә алып барачакбыз. Кайчандыр шактый көч куеп районыбызда ачуга ирешкән гимназия эшчәнлеге белән инде без танышып киттек. Мин анда үзем шулай ук нидә катнашам. Педсоветта, без анда бергә үткәрәбез педсоветларны, ни, чирек нәтиҗәләре буенча. Шул ук вакытта минем урынбасарларым да база мәктәпләренең педагогик советында катнашалар. Актанышта урнашкан сәләтле балалар гимназлар гимназиянең нинди максатта ирешәне турында без әйтеп киттек, сөйләшеп киттек. Техникумда һөнәри дебет бәйгесендә районда өченче ел оештырыла. Анда тугызынчы сыйныф укучылары пешекче, механик, эретеп ябыштыручы һәм башка төрле компетенцияләр буенча ярышалар. Уку йортында пешекче һөнәрен үзләштерүче студентларга зәвыклы милли киемнәр тектерелде. Укыту программасында милли ризыклар әзерләү технологиясе аерым урын алып тора. Сәнгать мәктәбе элек-электән үк үзебезнең районыбызның сәнгатен, мәдәниятебезнең базасы, көче, киләчәге булып торды. Сәнгать мәктәбендә 626 бала йөри, аның авылларда ун филиалы бар. Филиаллар белгечләр белән тәэмин ителгән, мөмкинлекләр тудырылгач, нәтиҗәсе начар түгел. Республикадан аермалы буларак, Йолдызлык фестиваленең район бәйгеләрендә махсус халык биюләре һәм халык уен кораллары ансамбле, нәфис сүз, үзе иҗат иткән әсәрен сәнгатьле итеп уку номинацияләре булдырылды. Йолдызлык фестивале безнең районда өч көн дәвамында үтә. Беренче көнне балалар бакчалары, икенче көнне төп мәктәпләр, өченче көнне база мәктәпләре һәм техникум катнаша. Бүгенге көндә Актаныш районында милли-мәдәни үсешне тәэмин итү, рухи байлыкларга игътибарны арттыру, район халкын иҗатка, сәнгатькә тарту, булган мөмкинлекләрнең ихтыяҗын тулыларак ачу буенча 107 мәдәният учагы эшләп килә, Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле һәм аның базасында эшләүче Алабуга мәдәният көллиятенең филиалы бар. Һәр районның үзенең борынгыдан формалашып килгән мәдәни мәйданы бар. Ә Актанышта ул, үзешчән сәнгать, халык иҗаты. Соңгы елларда районның мәдәни тормышына яңа масштаблы формалар килеп керде, Кече авыл көннәре, Авыл капкасы, Юкка чыккан авыл көннәре, Татар театры елы, Бию елы, Татар киносы, Авыл җыеннары, Авыл урма урамнары, Кече сабантуйлар, Иң милли авыл, Иң төзек чишмә, Иң милли йорт, ихата, Иң милли тәрәзә, Иң милли сабантуй исемле бәйрәмнәр, бәйгеләр уздырыла. Һәр җирлекләренә хас милли чаралар, кичке җыеннар, капка төбендә кич утырулар оештырыла, сез аларны слайдларда күрәсез. Актанышта регионара Ык буе Сабантуе, Актаныш гармуннары Бөтенрәсәй гармунчылар фестиваль-бәйгесе, Әлфия Авзалова исемендәге Халыкара җыр бәйгесе, данлыклы татар биюче, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Азат Закиров исемендәге бию бәйгеләре оештырыла. 2005 нче елдан башлап мәдәният хезмәткәрләренең район конференциясе һәм елына һәр елны район башлыгы катнашында уздырыла. 2019 нчы елдан Әлфия Авзалова исемендәге район мәдәният йортында әлеге конференция яңартылган форматта, форум буларак эшен башлады. Актаныш мәдәният, мәгърифәт мәйданы дип исемләнгән бу форумда район мәдәнияте нинди булырга тиеш дигән сорауга җавап эзләнде. Һәр авылның диярлек Сабантуй бәйрәмнәрендә халыкны берләштерерлек, яшь буынга мирас итеп тапшырырлык, сагындырып, туган нигезләренә чакырып торучы гимн дәрәҗәсендәге җитмешкә якын җырлары бар. Актаныш җирлеге, аның һәр авылы элек-электән үк театр жанрын үз итүче як. Татар театры дөньясына беренче көчле трагик актер, Такталачык авылыннан чыккан Мөхтәр Мутинны, сәнгать фәннәре докторы, профессор Гали Арслановны, күп кенә драматургларны, Риза Ишморат, Данил Салихов, Танылган театр режиссерларын, рәссамнарын Фаил Ибрагимов, Булат Ибраһимов биргән як та булып тора. Район 60 нчы еллардан алып һәр ел саен үткәрелеп баручы смотр-фестиваль аша үзенең үзешчән артистларын барлап, үстереп, зур сәхнәләргә чыгара. Бүгенге көндә 50 дән артык үзешчән театр булса, шуның унысы халык исемен йөртә, унтугызынчы елдан Актаныш халык театры муниципаль Театр статусына иреште. Казанда үткәрелүче Идел-йорт регионара халык театрлары фестивалендә актанышлар берничә мәртәбә инде Гран-прига ия булдылар. Актаныш халык театры, шулай ук Кыз урлау, Гран-при, Киров халык театры 2017 нче елда шулай ук Гран-при дәрәҗәсенә ия булдылар. Әйтеп киттем, унтугызынчы елның май аенда безнең Галиәсгар Камалда Актаныш театры көннәре үткәрелде. Актанышның авылы. Киров һәм Иске Кормаш халык театрлары анда үз сәхнә чыгышларын күрсәттеләр. Үзешчән сәнгать коллективларының смотры районда зур оешканлык һәм күпсанлы халык катнашында уза. Район үзәгендә йомгаклау концертлары оештырыла. Балаларны зур сәхнәгә чыгару максатыннан ел саен Чаллы, Казан шәһәрләрендә күләмле, бай иҗат, отчет концертлары программалары күрсәтелә. Казан шәһәренә бер елны театр белән барсак, икенче елны концерт белән барабыз. Сәнгатьнең күп кенә жанрларын үз эченә алган шушы ике саллы смотрга соңгы 20 ел эчендә үткәрелгән, үткәрелеп килүче татар КВНы килеп керде. Бу КВНда яшьләр белән беррәттән урта яшьтәгеләр дә яратып уйный, чөнки монда авылның төрле яклы тормышы яктыртыла, проблемалары чишелеше күрсәтелә. Бүгенге көндә Актаныш җирлегеннән чыгып иҗат итүче илледән артык язучыбыз бар, шуларның егерме алтысы Татарстан Язучылар берлегендә тора. Өч якташыбыз бүгенге көндә төрле газета-журналларны җитәкли. Алар арасында Вахит Имамов бүгенге көндә Мәдәни җомга газетасы, Ләбиб Лерон Безнең мирас журналы, Илназ Фәйзуллин Ялкын журналы редакторы булып тора. Районыбызда узучы Гамил Абзал республика иҗат бәйгесенең Гамил Абзал премиясенә ия булган дүрт якташ язучыларыбызны атап китү кирәктер дип исәплим, Әмирҗан Моталлапов, Марат Әмирханов, Ләбиб Лерон һәм Данил Салиховлар. Безнең яшь буын язучыларыбыз да үсеп килә, алар арасында Ленар Шәехне беләсез, Лилия Гыйбадуллинаны беләсез, Фидаил Мәҗитов, Эльмира Җәлиловалар. Ленар Шәех шушы көннәрдә Россиянең Язучылар берлегенә кабул ителде, соңгы 30 ел эчендә ул әлеге мәртәбәле оешмага алынган беренче татар язучысы булып санала. Татарстан Республикасы Язучылар берлеге белән төрле елларда Актаныш егетләре җитәкчелек итә, бу Актаныш язучыларының ныклыгы, талантлары турында сөйли торган фактордыр да. Утызынчы август көнне Актанышыбызда юбилейларыбызның иң истәлекле вакыйгасы, районыбызның һәм Татарстаныбызның милли йөзен билгеләүче алты шәхескә Тукай премиясе лауреатларына Мәдәният паркында һәйкәл ачылып, китап битләрендә аларның исемнәре уелып куелды. Ә шушы шагыйрьләрне үстерүче буын. Бер яктан районыбызның ярты гасыр тарихы булган актив эшләп килүче Агыйдел иҗат берләшмәсе булса, икенче яктан мәдәни чаралар тора. Шуның иң саллысы, ун елдан артык Пучы төбәгендә уздырылучы якташыбыз, халык шагыйре фронтовик Нур Баян исемен йөрткән иҗат фестивале, Такталачык авылында һәм Актанышта узучы Гамил Афзал исемендәге район, республика фестиваль-бәйгесе, Әдәбият көннәре. Актанышның милли-мәдәни йөзен билгеләүче булып ярты гасырлы даны еракларга таралган Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбленә 2012 нче елда дәүләт статусы бирелде. Ансамбль Россия төбәкләреннән тыш күп кенә чит илләрдә булып профессиональ осталыгын раслый. Татар телен өйрәтер һәм саклар өчен өйдә татарча сөйләшү генә җитми. Татар милли-мәдәни һәм мәгълүмати мохит булдыру бер аерым урын алып тора. Бүген Актаныш FM радиосында тапшырулар һәр көн берәр сәгать вакыт белән өч тапкыр эфирга чыга, тапшыруларда төрле темадагы сәхифәләр, яңалыклар, район хәбәрләре урын ала. Тапшыруларны уйланылган рәвештә һәм тиешле югарылыкта әзерләп Актаныш телевидениесендә җиде кешедән торган иҗат төркеме хезмәт куя. Радио, телевидение тапшырулары татарча алып барыла. Редакциянең Актаныш-информ аккаунты аша район яңалыклары вакытында яктыртылып барыла. Район тормышы социаль челтәрләрдә дә актив яктыртыла, хакимиятнең матбугат хезмәте Инстаграм социаль челтәрендә Актаныш заман аккаунтында Район башлыгына соравым бар республик рубрикасы булдырды. Шулай ук мәгълүмат үзәге хезмәткәрләре Актаныш безнең заман исеме белән Ютуб каналында, Вконтакте, Одноклассники социаль челтәрләрендә район яңалыклары белән таныштыра. Халык белән элемтә урнаштыруда Инстаграмдагы үземнең шәхси аккаунтымның да роле зур дип әйтәсем килә, бүгенге көндә 6 мең ярымнан артыграк язылучылар бар. Актаныш районы һәм авыллары хакында җирлекләрдә иҗат итүче каләмдәшләребезнең даими рәвештә татар телендә китаплары чыгып тора. Егерменче елда Мөхәммәт Мирза җитәкчелегендә Актаныш басмалары китабы дөнья күрде, бу безнең юбилей вакыйгаларына багышлап чыгарылды. Бу китапта мәктәптә укып иҗат итүче укучылардан башлап, бүгенге көндә инде арабызда булмаган профессиональ язучыларның да әсәрләре урын алган. Районыбызның авыл җирлекләрендә халык мөмкин кадәр өйгә, тормыш-көнкүрешкә милли үзенчәлек кайтарырга, милли стиль кертергә тырыша, татар орнаментлары белән йорт, тәрәзәләрне бизиләр. Районда милли киемнәрнең кайберләре әкренләп кире тормышка кайтарыла. Кызларның калфакны, ак яулыкларны, ә егетләрнең чигүле түбәтәйләрне бәйрәмнәрдә генә түгел, башка вакытларда киюләре гадәти күренешкә әверелеп бара. Соңгы ике елда район Сабантуена кызлар өчен калфак, Егетләр өчен түбәтәйдән керү мәҗбүри. Кем түбәтәйдә калфактан килми, без Сабантуйга кертмәйбез. Капка төбенә сатырга куйдык түбәтәй и калфак. Кемнеке юк, пожалуйста, сатып алып, Сабантуй мәйданына керәләр. Актанышның мәдәни йөзен, архитектурасын билгеләп, парклар яңару кичерә, яңалары ачыла, искеләре яңа эчтәлек белән тулыланып бара. Миллилек һәм дин аерылмас бәйләнгән. Ислам дине, халкыбызның рухи дөнья, әхлаклы гореф-гадәтләренең нигезе. Районда дини гореф-гадәтләр яхшы саклана. Дини бәйрәмнәр, никах укыту, балаларга исем кушулар үтә. Авыл җирлекләрендә барлыгы 57 мәчет бар, шуларның дүртесе район үзәгендә. Җомга намазлары үтә, укыла, балалар өчен лагерьлар, сабантуйлар оештырыла. Унтугызынчы елда Актаныш Ык елгасы буенда урнашкан 14 татар Районның берләштергән Сабан туен кабул итте. Традициягә кергәнчә, бәйрәм алдыннан Ык елгасы бассейнында Кеше һәм табигать, тарихи үсештә дигән Бөтенроссия фәнни-практик тарихи төбәк конференциясе узды. Биредә Россиянең төрле төбәкләреннән җыелган 200 гә якын белгеч татар авылларының киләчәген кайгырту, аларны саклап калу, үстерү юлларын эзләү стратегиясен булдыру юнәлешендә эшчәнлек алып барды. Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия-интернатында республика күләмендә үткәрелә торган Туган телем, шагыйрьләр теле, Гамил Афзал укулары, Без яшь, без сәләтле республика конференцияләре, укучыларда фәнни эзләнү, тикшеренү күнекмәләрен формалаштыру, туган якка мәхәббәт булдыру максатыннан үткәрелә. 2010 нчы елда, Актанышның 300 еллыгын билгеләп үткән елдан башлап, мәдәният учаклары хезмәткәрләре тарафыннан тарих, этнография белән кызыксыну көчәйде. Район мәдәниятенең концепциясе эшләнде һәм аның зур өлешен Кече Ватан дигән юнәлеш тәшкил итә. Программа нигезендә һәрбер авыл үзенең милли-мәдәни этнографик тарихын чагылдыру йөзеннән һәр җирлектә Шәҗәрә исемле зур этнографик күргәзмәләр, җирлекнең шәҗәрәләре булдырылды. Һәр җирлекнең тарихи картасын эшләү юнәлешендә зур эш алып барыла, төрле форматтагы кинолар төшерелә, җырлы видеоклиплар эшләнә, тарихи, борынгы атамалар буйлап видеосәяхәтләр үткәрелә. 2019 елда Һәрбер җирлекнең милли тарихи йөзен яктыртучы Ак Кирмән исемле милли-мәдәни проект эшләнде. Аның кысаларында 25 җирлекнең Авыл капкасы исемле этнографик милли-мәдәни күчмә музее булдырылды. Киләчәктә шушы күчмә музей нигезендә һәр мәдәният йортына үзенең этнографик интерактив музеен булдыру бурычы куелды. Ак калфак Бөтенрәсәй татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасының Актаныш бүлекчәсе районда гаилә, әхлак, тел, гореф-гадәтләр һәм мәдәниятне үстерү буенча актив эш алып бара. Район ветераннар советы милли юнәлештә төрле чаралар үткәрә. Беренче чиратта, тугандаш Башкортстан Республикасы районнарында яшәүче татарлар белән аралашуга зур игътибар бирелә. Әйтик, Туймазы, Дүртөйле, Бакалы, Илеш, Чакмагыш районнары ветераннары оешмалары белән очрашулар даими үткәрелә. Соңгысы, Туймазы районының 17 кешелек делегациясе уналтынчы сентябрьдә Актаныш ветеринар йортында булып китте. Район ветеринар советы каршында Мирас халык хор коллективы эшләп килә. Аңа 45 кеше йөри. Җитәкчесе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Мирзанур Фарукшин. Коллектив халык җырларын өйрәнүгә зур игътибар бирә. Актанышта, Татарстан, Башкортстан районнарында чыгыш ясый, халыкка татар моңын, халык җырларын, мәңге үлмәс үрнәкләрен җиткерә. Югарыда әйтелгәннәрне йомгаклап, безнең татар авылларын берләштерә торган, патриотик тәрбия бирердәй, буыннарыбызның сәламәт яшәү рәвешен тәэмин итүче, гаиләләребезнең, дәүләтебезнең ныклыгын булдырырдай матур мәдәни үрнәкләребез, мәдәни һәм мәгърифәт мәйданнарыбыз бар. Үзебезгә генә хас моңнарыбыз, иҗатыбыз, сәнгатебез, яшәешебез, ныклы, тирән тарихыбыз бар. Бүгенге көндә Актаныш мәдәниятенең, мәгарифенең тарихи тамырлары бай, Бүгенгес, бүгенгесе нык, ышанычлы, кыйбласы билгеле. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Марат Гутыч, комиссиябезнең эшләгән турында бер-ике сүз әйтергә кушкан өчен бер-ике минутка игътибарны җәлеп итәм инде. Менә, иптәшләр, дуслар, шушы комиссия төзелгәннән соң, үзегез беләсез, Марат Гутыч җитәкчелегендә Барлык район башлыклары һәм шулай ук исполком җитәкчеләренең урынбасарлары һәм сезнең белән барыбыз белән дә алты җирдә очрашу булды, беләсез бит инде, ул Арчада, Минзәдә, Лениногорск, Апас, Әлки һәм Зәйдә. Анда яхшы анализлар бирелде һәм мәсьәләләр куелды инде. Менә бу бер эш. Икенче Марат Гутыч күп кенә менә Казанда әле хәзер дә көн дә очрашулар алып бара. Ул Якташлар җитәкчеләре белән очрашу үткәрде. Шушы тел, барсы да бу тел буенча, барсы да татар телен ничек сакларга, ничек, ничек аны үстерергә. Шулай ук язучылар белән, композиторлар белән, галимнәр белән һәм башка кешеләр белән очрашып, нишләргә икән дип, менә шундый фикерләр алыша. Шулай ук кичә безнең комиссиянең икенче утырышы булды. Анда күп кенә сораулар каралды. Менә без әле хәзер бит яшьләр, яшьләр интернетта күп утыра. Менә шул интернет буенча да сораулар туды. Һәм менә бит татар теленең татарча Википедияне төзү буенча тоже эш хә кушты ул менә башкару әкрен генә башкарыла башлады татар Википедиясен төзү. Һәм шулай ук татарча балалар өчен уеннар и интернетта да, и һәм шулай ук менә мондый уеннар татарча уеннар буенча андый ни эш тоже кушты эшләргә аларның да. Шулай ук кая анда шул ук Татмида яткан булган, анда чыгарылган булган татар балалар өчен уеннар уже ясалган булган, тоже яткан булган. Аны быел менә сатып алып, ни балалар бакчасына тарату турында аларга да эш кушты. В общем, эш күп бара, эш күп бара. Менә күп кенә бәйгеләр игълан ителде. Аны кичә кайбер инде бизнесмена язганнар, ни бәйгеләр кирәк ул менә Бөтен, чтобы яшьләрне шунда җәлеп итәргә, бәйгеләр, ул барса, бесплатно түгел, аның өчен акча табарга кирәк әле. Рәхмәт әле менә даже шушындый авыр җыл булуына карамастан, ту президенттан, ту ни, теге спонсорлардан шулай акчалар тапкалап тора. Менә кичә менә бәйге турында Илшат Әминев тә чыгыш ясады. Шаян ТВда телеканалда Балач, Балачак җыры бәйгесе. Катна, менә моны әйтеп чыгам мин. Катнашсыннар диде. Менә боларны белмәсәгез, дога итерсез, белешербез ничек икәнен. Шаян ТВ телеканалының Балачак җыры бәйгесе, катнашсыннар. Моны бирербез аннан соң, әгәр әгәр нисә җибәрербез дә даже. Ни, Марат Бутыч соравы буенча 2020 нче елның августыннан республика балалар бакчалары, мәктәпләре, һөнәри белем оешмалары, хастаханәләр өчен милли басмалар язу оештыру. Бу акчалар килдеме әле, сез нәрсә булса да моның турында беләсезме, юкмы? Моны ни, Сәлим Гәрәев белә, белә, алар кертте, кайсы районга күпме икәнен. Сәлим Гәрәев, Айдар Сәетгәрәев, ул беләсездер бит инде. Менә ул аның өчен Җавап бирә, ул бүлеп бирде безгә кайсы районга күпме нәрсә кирәк икәнен. Аның өчен акчасын тоже Марат уже тапты. Әдәби конкурс, балалар өчен Үз юлым республика күләм иҗади конкурс лабораториясе үткәрү тоже акчасын тоже тапты. Республика мәктәпкәчә белем бирү оешмаларын Татарстан китап нәшрияты һәм уен җитештерелгән уеннар һәм монысын тоже акчасын тапты, алдылар да, алдылар да. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының беренче, дүртенче һәм унынчы, унберенче сыйныфлар өчен туган татар теле уку әсбапларын сатып алу буенча тоже акчасын тапты. Так, милли мультфильмнар республика балалар кинофестивале, бу милли мультфильмнар төзү буенча тоже кушты эш эшләргә. Татарча мультфильмнар чыгару буенча тоже эш кушты аның өчен. Конкурс бу. Конкурс була да. Грант, грант, грант. Грант, әйе, аны чыгарачаклар менә теге татарча ниләр инде. Әйе. Мультфильмнар чыгарачаклар. Менә гимназиядә күрсәтсәләр. Әйе, шушындыйларны. Дальше. Республикада милли мәгариф өлкәсендә эшләүче балалар бакчаларына һәм мәктәпләргә, гимназияләргә Татарстан Республика Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе исеменнән махсус грантлар булдыру булдырыла тоже. Булдырылды инде бу. Бу, әйе, аны. Казан положениесе килде бугай инде берсе. Килдеме? Әйе, акча. Суммасын әйтергә кушмагыз, шуның өчен суммасын әйтмим пока. Әле син шулай әйтеп чык диде ул миңа. Әйтеп чыгам. 2 миллионнан да ким түгел инде ул. Шулай да бит анда. Юк, ул ни, менә укшый булсын. Әйтеп торма пока. Бу укшый, бу укшый. Әй, әйтмәсәң укып. Мин укып чыгам, әйме? Так. Так, күренекле татар шәхесләренең күргәзмә плакатларын бастыру. Аннары билгеле ул Нәфис сүз республика бәйгесе турында тоже нәфис сүз. Ату бит менә хәзер сөйләүчеләр дә юк бит инде. Андый бәйге була, катнашырга була барсында да. Социаль челтәрдә татар теленә аккаунтлар булдыру тоже кушылды. Вакытлы басма матбугатка язылу буенча чыгымнарны якланган исемлеккә кертү турында булса уже булдырылды тоже, акчасы бирелде аның. Республиканың район үзәкләре һәм зур авылларындагы мәдәният йортларына 100 комплект моны бүлдек инде. Ни, анда бер татар районнары бер өчәр анда, ни, ну, анда бит урыслар, безнең районнарда бар шуның өчен икешәр. Анда әйтербез, ниләр менә, ниләр мәйданнарда, паркларда теге каты тавыш белән сөйли торган громкоговоритель дигән рупорлар куярга. Менә шулай. Татар музыкалары тарасында, мульт театр мульт шунда. Элек без үскәндә шундый нәрсәләр бар иде безнең авылларда. Сүткә буе сүнми торган сөйләп тора. Әйе. Шундый нәрсәләр. Интернетта эшчәнлекне киңрәк җәелдерү өчен Ватаным Татарстан газетасы редакциясе бюджетының субсидия өлешен арттыру турында булсын туры эшләде инде ул. Татар телен пропагандалау буенча мобиль төркем төзү төзелде. Тинчурин исемендә татар дәүләт драмасы һәм комедия театрының яңа иҗади проектларын тормышка ашыру өчен тоже эзли акчаны. Мәгариф һәм Гаилә һәм мәктәп журналлары тарафыннан ел саен үткәрелә үткәрелә авыл авыл укытучысы конкурсы тоже пока акчасы Табылман, табылачак. Менә мондый. Ярый, авыл укытучысына әйбәт диде Әй. бугай, ну, өч, өч, ни күпме ул? 300 мең диде бугай. Пока язмаган әле моны. Авыл укытучысы. Ярыймы? Менә монсыла тагын нәрсә әйтәсе килә. Менә менә Игорь Лаврович әйтте инде, әле бит ладно сезнең районнар бар. Безнең әле жарты, сез монда 18 район җыйдык без бүген монда, әйме? 21. 21 район. 21. Әле калган жартысы анда катнаш районнар. Анда җиңел түгел эш. Анда әле без ничә икәнен дә белмибез менә. Шуның өчен минем ни, менә мин әйткән идем аны, шул барысына аерып булмый. Бар, например, 20 балалы бала болар бакчасы булса, анда 300-400 татар булса, аны отдельно калдырып булмый. Мин мин әйттем, әйтәм, Марат Бутович, өйрәтергә кирәк татарчаны да, русчаны да. Ул әйтә, син вообще күп ала алмассың дип. Өйрәтергә кирәк, куркып тора түгел, аны да җыярга була ул ни заявлениеләрне дә өйрәтергә. Шуның өчен безгә һәрбер андый катнаш районнарда татар телен һәм рус телен белә торган яхшы тәрбиячеләр һәм укытучылар кирәк башлангыч классларга. Менә без министерстводан сорадык, 197 укытучы, ни, балалар бакчасына тәрбияче кирәк икән әле безнең ни буенча. 105 укытучы кирәк. Менә моны тоже әзерләү буенча эш кирәк әле. Менә бу, бу тоже бу сорау тора. Менә мондый эшләр бар. Нәрсә әйтәсе килә? Менә, менә сез кичә әйттем мин аны комиссиядә дә. Безнең күп министрларыбыз, күп район башлыкларыбыз, сез бар, исполком җитәкчеләре, күп бизнесменнарыбыз бар татарлар, күп ни художниклар. Менә һәрбер мероприятиедә, һәр менә концертмы ул, ату менә бер көн Созвездиедә мин катнаштым, Фәрит Хәлиш урынына бардым инде. Мин чыгыш ясадым, башта татарча сөйләдем менә, булдыргыйча, ничек булдырам менә. Аннан соң әйтәм сезгә хәзер синхронный перевод, аннан соң русча, русча. Анда күп татар кешеләре бар. Чыгып сөйләделәр, ник берсе бер татарча сүз әйтсен. Соң татар кеше шунда чыгып әйтмәс, тагын кем сөйләсен инде татар? Урыс сөйләсен что ли, елки-палки. Татар үзе татарча сөйләшмәгәч, Бүтән аның бүтән милләт сөйләшми бит инде, аның әйтәм бит, аның үз туган теле бар, үз аның. Шуның өчен барыгызга да менә мин кичә әйттем аны. Президент җанындагы теге субботный, суббота ни дә сөйләргә түгел. Любой концерттамы син, юбилейдамы син, туган көндәсеме син, ту, дустыңдамы син, ату ике татар кеше баскан, ике гомер буе авылда яшәгән, теге русча сөйләшеп тора, Бер көнне берсе миңа звонит итә. Гомер буе беләм бит ул кешене теге, гомер буе татар авылын. Камил, как дела? Мәйтәм, син нәрсә, татарча оныттың, что ли, елки-палки? Теге, гафу ит инде, малай, потом русча әйтмә тагын, ди. Ә ул депутат, әйтми инде фамилиясен, ярар. Шуның өчен без барыбыз да, менә бүген барлык чараларда да чыгып, матур гына иттереп, башта әгәр, менә бүтән милләтләр булса, башта татарча әйтегез бер ике-өч минут, аннары тәрҗемә итәсез, без ике телне дә беләбез. Шулай итмичә булмый. Әгәр шулай без үзебез һәрберсе үзебез татар телен сөйләмәсәк, булмый. Менә шуны тоже эшләргә кирәк. И соңгысы, бик матур менә очрашу булды. Инде менә абышка җиңел түгел инде, аңлыйбыз без. Элек шулай ук район башлыкларын каршы алды. Менә бүген сезне, безне каршы алды. Көн буе безнең белән җырды. Иң сезгә бик зур рәхмәт. Беренчедән шулай каршы алдылар, икенчедән шушылай татар мөхитен саклавыгыз өчен һәм тагын үстерү өчен. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт бик зур, Камил Әсхәтович, үзегезгә рәхмәт килгәнегез өчен. Мин бик шат үземнең коллегаларны да күрүгә биредә. Аны мин нидә министерство чагында да башлап йөргән. Менә монда инде нигездә татар милләте күбрәк яшәгән районнар бит инде. Барыбер Марат Гатыш Паркенсонның авыл район башлыкларына да шундый бурыч куйды. Тагын может быть мондый теге гимназия, бу гимназиянең аның бурычлары, максаты икенчерәк. Ул республика дәрәҗәсендәге бит инде. Ну, һәрбер район үзәгендә без әйбәт татар телендә белем бирерлек мәктәп булдырырга ниебез бар инде, мөмкинлек. Бер әйбәт балалар бакчасы ясый алабыз бит инде. Шуңа күрә Марат Гатыш шундый бурыч куйды сезнең район башлыклары алдында. Ну, ул әлбәттә аның эшен эшләү Сездән тора инде күпчелек. Шуңа күрә үзебезгә алынып, районыбызда шундый башка мәктәпләргә үрнәк булырлык, ну, аның эшен ясардай укытучылар белән комплектовать, директорын комплектовать, завучларын, урынбасарларын комплектовать сезнең өстән тора бит инде. Шулай итеп эшләгәндә, һәрбер районда аны эшләп була торган эш дип мин аны эшлим, исәплим. Ну, шул вакытта ул эшләргә без аны бурычлы да инде, менә биредә утырган, залда утырган иптәшләр. Эшләргә бурычлы да инде аны. Әгәр дә, Камил Әсхатович әйткәндәй, без дә эшләмәсәк аны, кем эшли инде бүгенге көндә бу эшләрне? Шулай булгач, без, мактанышлар, нинди ярдәм кирәк, нинди методик ярдәм кирәкме, или анда разработкалар кирәкме сезгә татар телендә, или тагын нәрсә безнең тарафтан нинди ярдәм кирәк, без һәрвакыт сезнең өчен ачык, һәрвакыт ярдәм итәргә әзер. Үзебездә нинди бай һәм нинди тәҗрибә бар, без аны сезнең белән уртаклашырга әзер. Шуңа күрә бик теләп без бу процесста катнашыйк, чөнки ул безнең теләп башкарыла торган эшебез дип әйтер идем мин. Шул, рәхмәт үзегезгә. Без хәзер гимназиянең икенче базасын карыйбыз һәм шунда ук безнең Кичке аш бар инде, хәзер инде кичке аш планлаштырам. Безнең арттан әйдә бергә оешкан өстәленә рәхим итик.